Дәресебезнең практик өлешенә рәхим итегез. Беренче бирем. Тест биремнәрен шишегез. Дөрес җаваплар. Беренче сорау. Чәчәкнең төп өлешен серкәч һәм җимешлек барлыкка китерә. Икенче сорау. Яфраклары аерым-аерым торучы таҗ аерчалы дип атала. Өченче сорау. Чәчәге гади чәчәк тирәлекле үсемлек ирис. Икенче бирем. Чәчәкнең төп өлешләре дип аталган таблицаның буш шакмакларын тутырыгыз. Җавабыгызны тикшерегез. Өченче бирем. Бирелгән җөмләләрнең дөрес булу-булмавын ачыклагыз. Җавапларыгызны тикшерегез, хаталарны табыгыз, анализлагыз. Дүртенче бирем. Түбәндә бирелгән сүзләрне кулланып, текстта төшеп калган сүзләрне языгыз. Дөрес җавап. Чәчәк. Чәчәк орлыктан үрчү органы. Чәчәкнең үзәк өлеше чәчәк түшәге. Ул чәчәкнең калган өлешләрен тотып тора. Серкәчләр һәм җимешлек чәчәкнең төп өлеше дип атала. Аларны чәчәк тирәлеге әйләндереп ала. Әгәр чәчәк тирәлегенең таҗы да, кәсәсе дә булса, бу ике катлы чәчәк тирәлеге дип йөртелә. Бер төрле генә яфраклардан торган чәчәк тирәлеген гади чәчәк тирәлеге дип атыйлар. Бишенче бирем. Мәсьәләне шишегез. Үсемлекләрнең чәчәк ату вакытында барган озакка сузылган яңгырлар яки көчле җилләр, җимешләр һәм орлыклар уңышын бик нык киметә ала. Күпчелек җимеш бирүче агачларның, мәсәлән, алмагач, грушаның һәр ел уңыш бирмәвен исәпкә алганда, мондый хәл бакчачыларга зур икътисади зыян китерә ала. А. Табигать күренешләре һәм җимешләр, орлыклар формалашу арасында нинди бәйлелек бар? Б. Ни өчен күпчелек җимеш агачлары һәр ел уңыш бирми икән? В. Алмагачның уңыш бирү периодлылыгы 2дән 1 икәнлеге билгеле. Бу алмагач 2 елның берсендә генә уңыш бирә дигән сүз. Уңыш биргән елда бер алмагач 200 сыйфатлы җимеш формалаштыра. Еллык уртача уңышны исәпләгез. 50 алмагачлы бакчада еллык уртача уңышны санап табыгыз. Шишу. А. Көчле җилләр һәм яңгырлар серкәгә җимешлеккә берегергә комачаулый. Серкәләнү һәм аталану булмый, димәк җимешләр, орлыклар да барлыкка килми. Шулай ук давыллар чәчәкләрне бөтенләй үзәргә, юк итәргә дә мөмкин. Б. Бу күренешнең берничә сәбәбе бар. Уңайсыз табигать шартлары, чәчәк бөреләренең карау сәбәпле юкка чыгуы, авырулар яки корткычларның артып китүе. Алдагы елда булган зур уңыш та үсемлекне маддәләргә, суга ярлыландыра. Шуңа киләсе елда уңыш азрак була.
В. Бер алмагачның еллык уртача уңышын табу өчен җимешләр санын уңыш бирү периодлылыгына тапкырлыйбыз. 200 җимешне тапкырлыйбыз 2дән 1-гә, килеп чыга 100 җимеш. 50 алмагачлы бакчада уңыш 50 тапкыр күбрәк булачак. 100 җимешне тапкырлыйбыз 50-гә, тигез була 5000 җимеш. Җавап: бер алмагачның еллык уртача уңышы 100 җимеш. 50 алмагачлы бакчада елына уртача 5000 җимеш уңышы бирәчәк. 6нчы биремне мөстәкыйль эш буларак тәкъдим итәм. Мәктәптә, сыйныф бүлмәгездә яки өегездә үсүче бүлмә гөлләренең чәчәкләрен җентекләп өйрәнегез. Аларның төп өлешләрен табыгыз, чәчәк тирәлегенә характеристика бирегез. Бер чәчәкнең рәсемен дәфтәрләрегездә сурәтләгез. Рәсемдә төп өлешләрен язып күрсәтегез. Үсемлек белән сагыш итегез. Чәчәкләрне һәм башка органнарны өзмәгез, җәрәхәтләмәгез. Шуның белән шактый катлаулы һәм кызыклы дәресебез тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.